Көшін сынап. Яратуның көшін сынап қара. Ясалса да йөрәгеңдә яра, гомерең буе авыр мизгелләрдә шул ярату сине озата бара. Яратуның көшен сынап кара. Өметсезлек туган чакта жанда, сагышларга кирип уралганда, тик ярату инде сине алга. Яратуның көшен сынап кара. Болытларга охшаш калса күгең, күңелеңнең болытларын куа, шул ярату һич ташламый бүген. Яратуның көшен сынап кара. Атлар өчен хәлең беткән чакта, көтмәгәндә дәртең ташыр өчен, шул ярату кинәт таба чара. Яратуның көшен сынап кара. Еллар аша яшьлегеңә кайтып, авыр хәтирәләр арасыннан тик ярату кеше ала тартып. Яратуга һәйкәл куяр идем, табар идем берәр чарасын, тик шул менә бүген хисләр сүнгән. Ярату да көчсез, чамасыз. Яратуның көчен сынар өчен озын гомер юлын узабыз. Бер-беребезне сынап, аңлашмыйча, яратуны белми тузабыз. Нурсия Апанай.